Әнә кызым китап карый, әнә. Кара кызым, кем бар монда? Кем бу? Муймы кызым? Әйе, монсы кем? Кара әле кызым. Әйе, мияу. А монсы кем кызым? Юк, ку-ку-куймы кызым? Әйе, укыйбызмы соң моны? Укыйбызмы? Борын заманда мәче, әтәч, каз һәм үгез бик дуслашканнар. Бик тәттү, бик күңелле яшәгәннәр. Кара кызым кем? Кем бу? Мияу, әйе кызым. А монсы әтәчме кызым? Ку-ку-ку ди. Исеме ничек кызыгызның? Кызым әйтәле, исеме ничек? Эмилия. Әмилә исеме. Сез балагызга татар китапларын аласыз ахыры. Күбрәк татарчаларга тырышабыз инде. Русчаны болай да өйрәнәләр. Татарчаны өйрәнсәләр әйбәтрәк булыр. Нисендә карыйсыңмы? Нә кызым? Да, мин күрсәтәм сиңа, мен сиңа күрсәтәм. Күрә әтәч, не куя, мен утырган әтәч. Әнә әтәч. Отти, мине күрә кызым псине. Псине. Мяу әйтә пси. Күрә монда кызым. Әнә мяу әйтә ишекне ачкан. Кая барырга чыккан икән бу пси, кызым? Күрә монда как-как-как-как. Как дейне Рәвия. Ханым булам. Әлки районыннан, Балыкүл, Иске Балыкүл авылыннан. Инде күп еллар шәһәрдә, Казанда яшибез. Вот, менә монда яшьли килеп, кияүгә чыгып, балалар үстереп, инде хәзер оныкларны карыйбыз. Аллага шөкер, без дә 2 җегет үстердек игезәкләрне. Хәзер инде 2 кызыбыз бар, 3 ыныгыбыз бар. Вот шулай. Сез һәр вакыт гаиләдә татарча сөйләшәсезме? Әйе, безнең улларыбыз да татарча сөйләшәләр. Киленнәребез дә Аллага шөкер татарча сөйләшәләр. Оныкларыбыз да татарча сөйләштерәбез. Менә үз телебезне саклап калу юнәлешендә без нәрсәгә игътибар итәргә тиеш? Гаиләдә татарча сөйләшергә кирәк инде шул. Кечкенәдән алар инде русчаны такта өйрәнәләр. Идә сөйләшсәң инде аларга бары кирип калай өчен яшьли. Татар кызы үзе безнең кеше булсын дип гелдә әйтеп килдек. Аллага шөкер, Аллаһ Тәгалә насыйп итте. Насыйп итте татар кызлары, Аллага шөкер, кызларыбыз да бик әйбәтләр. Әният итеп торалар, Аллага шөкер. Кызым, әтәч ничек әйтә? Му килгән кызым, карала. Му килгән монда. Әйе, менә мияу киләме кызым? Песи килә мияу. Мәмиме кызым? Мәм дигән. Мәмиме? Мәми дигән кызым. Апа дигән. Привет дигән. Мин тумышым белән чаллы кызы, 28 яшь, хәзер инде гаилә корып, Казанда гомер итәбез. Татарча сөйләшү безгә ничектер рәхәтрәк, үз милләтебез теле булгангамы, татарчаны әйбәт белгәнгәме, якынрак татар теле. Татар кешесе, наверное, үз баласын барыбер татар телендә үстергә тиештер. Бала үз динен, үз телен белеп үсәргә тиеш дип уйлыйм. Барлык ата-аналар да шулай уйласа иде. Кызым, нәш сатып бирәм мәми. Нә кызым? Рәхмәт әйтәсеңме соң кызым? Рәхмәт, кызым.